Агрофермада күп еллык үлән 1000 гектардан артык майдан били. Бу язда тагын 400 гектарда люцерны шешкәннәр. Силос өчен 700 гектарда кукуруз, 100 гектар майданда сорго үстерәләр. Күп еллык үләннең беренче катыннан 1000 тонна пешән, 4660 тонна синаш әзерләгәннәр. Бу атнада 1 еллык үләннән синаш салу башланган. 700 гектар майдан биләүче азык катнашмасы басуында техника хәрәкәтенә күздә иярми. Үләнне бер атнада алып бетерү күздә тотыла. Көн сайын 950-1000 тонна яшел масса кайтарыла. Җитештерүчән эшләү өчен бөтен шартларда тудырылган. Агрегатларга заправкада басуда гына ясала. Басуга килеп, заправитеп, трактор сайын туктап заправитеп бериләр. Бөтен шартлар бар инде. Әбитләр ужыннар вакытында китерелә. Зарланырлык түгел, вакытында киләбез, 2 смена эшлибез. Терлек азыгы әзерләү техникасының күбесе өр-яңа һәм егәрле булуы белән аерылып тора. Кояш астында кайнарлык 50 градуска җиткәндә дә эсселекне сизми механизаторлар. Трактор кабинасында температура режимын үзләре көйли. Нәрсә әйтәсең, дөньяның иң яхшы техникасының берсе инде. Шуңа бөтен условия бар инде. Тышта 50 градус булса, монда 20 градус инде. Сиңа күпме кирәк шуны куясың. Үләннең һәр гектарыннан 120 центнер яшел масса чыга бүген. Чабылган үлән 3 сәгать җилләгәннән соң басуга, тиземнәргә салу җайланмасы таккан Джондир тракторлары килеп керә. Алар артыннан Ягуар ваклагычы үләнне туратып, ташу агрегатларына тиеп бара. Арбага төрлечә керә инде, 8-20 тонналар керә инде, килгән ташыйбыз. Шунга шул 7-8 дә рейс чыгарга мөмкин. Морибүләр авылы янындагы басу белән Үрәзмәк бүлекчәсендә төзелүче сөтчелек комплексы арасы якын түгел. Шулай да яшел масса ташучы техника конвейерның эшенә өзеклек китерми. Прицеп таккан КАМАЗ машиналары, МТЗ-12-21 тракторлары һәм 20 тонна масса сыйдырышлы флегель арбалары таккан класс акционнар басу белән комплекс арасында йөреп кенә тора. Яңа төзелеп килүче комплекста Силос һәм Синаш траншеялары эшләнеп бетеп кенә килә әле. Алар әлегә 6 исәпләнә. Базның берсенә күп еллык үләннән синаш салганнар, 1 еллык үлән массасын икенче базга кайтаралар. Азык катнашмасы белән тагын бер траншея тулыр дип көтелә. Азыкның сыйфаты турында да кайгырталар. Яшел массаны бер юлы 3 трактор таратып, таптатып тора. Базлар яңа бу комплекс төзелеп килә, шушы яңа комплекска яңа базлар төзелде. Шушы базларга менә бик чиста, базларны чистартып, юып, чиста итеп синажны салалар. Бик сыйфатлы, әйбәт җиренә җиткереп эшләнә. Август Мөслим агрофермасында быел малларның баш саны күпкә артыр дип көтелә. Терлекләр ел әйләнәсе бер типта ашатыла һәм елның 365 көненә җитәрлек азык запасы туплау кирәк. Агрофермада һәр шартлы терлеккә 45-50 центнер азык берәмлеге әзерләү максат итеп куелган. Үстерелгән азык культуралары һәм хезмәтне оештыру һичшиксез әлеге үрнәяуларга мөмкинлек бирәчәк. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.